образно как. Здесь под верующим имеется в виду разум человека, а неверующим имеется в виду его желание. Как раз таки его желание поработило его разум. Гыйлем ул һәр беребезнең гомерендә мөһим урын алып торган акыл, холык, фигыль һәм төрле һәләтләрне үстерү һәм камиллаштыру юлы. Кайда укыһак та безнең файдага гына. Илебезнең тарихы һәм мәдәнияте менән танышабыз. Ата-бабаларыбызның мирасын өйрәнеп, зиһенебезне үстерәбез, тәҗрибә туплайбыз. Әхирәт өсөн алынган гыйлемдең әһәмияте иһә баһалап бетергеһез. Гыйбадәт һәм билем ике хазина дип әйткән Имам Әл-Газали. Улар өсөн китаптан өйрәнгән әйберләр, мөгаллимнәрнең дәресләре, вәгазьчеләрнең нәсихәте, дөреслеккә асыр өсөн бәхәсләр, шулай ук иң әүвәл йер йөзенә пәйгамбәрләр һәм китаплары җибәрелгән. Рәсәйнең Үзәк Диния назаратының Ислам университетында белем алучы диндәшләребез дә ошо байлыктың әһәмиятен яхшы аңлай. Ситтән торып 5нче курста укучылар әле диплом язу белән мәшгуль, дәүләт имтиханнарына әзерләнә, лекциялар тыңлай. Диплом эшем намаз турында. Намазны менә әлхәмдүлилләһи шөкер бергәләшеп көндә 5 вакыт намаз укыйбыз. Намаз вакытларында беренче вакытларны әле менә дәрестә дә әзрәк сөйләшеп алдык. Иң беренче намазга баскач миндә шундый тойгы булды. Минем күземнән яшь килеп чыкты. Ләйләтүл Кан мәчетебездә намазлар укыйбыз үскәмен, җәмәгать намазлары укыйбыз. Бик сөенәбез, очрашуларыбыз өчен, җан тынычлыгы табып, белемнәр алып, Нефтекамскийга кайтып, әлхәмдүлилләһи, үземнең Иман нуры мәчетендә йөрим. Онда да безнең укытучыбыз арабский языктан араб укыта, Раид хәзрәт инде. Мин анда тоже староста. Әлхәмдүлилләһи шөкер, шушы университетымны бетереп, үземнең хәзрәтем, Сабирҗан хәзрәт Иман нуры, Нефтекамский Иман нуры мәчетеннән ул мине көтә инде, монда кайтып, монда эш башлыйбыз дип инде. Рәхмәт Нурия ханыма, ул безгә беренче курстан ук бирде. Коръән дәресеннән һәр бер тәҗвидкә 35 мисал язырга. Коръәнда карайһыгыз да, Коръәндан укыйһыгыз да, һәр бер тәҗвидкә 35 мисал. Безнең дәфтәребезгә biz графировать итеп һызып, язып, шул 35 мисалларды ошо Коръән китапларынан алып, укып, язып килә торгайнык. Менә хәзер шуларны укыйбыз, Аллага шөкер. Тикшерәбез, дөрес язганнарыбыз шулай килә торгайнык. Бирә торганнар ине курс эшләре. Аларда biz язып китерә торгайнык. 5-6 фән үтәбез бер килгән сессияла. Шул 5-6 фәндән безнең менә 6 пар дәресләр көндә була. Атнаһына 6 көн буе. Безгә дәресләрне биргәндән һоң күп итеп өйгәшләр биреп кайтаралар. Анда безгә биргән өйгәшләрдә ничек приоритетлар куябыз. Приоритет куябыз уку, дин, Коръән укырга. Аллаһ куәт бирә, көч кудрат бирә. Дин юлында булгас, әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Безнең группала яшьтәр әзрәк шуны хакыгыз. Безнең группала менә берничә генә яшь кешеләр бар. Яшьтәр килһенде монда укырга. Монда килеп үзләренең тормыш иптәшләрен таптылар безнең яшьтәр. Монда бергә хәзер укып йөриләр. Менә диплом язалар бергә. Менә кайһы бердәр килмәгән бала белән утыралар, яшь бала белән. Үзебезнең менә Соборный мәчет, Тукай мәчете бар, шунда балалар укытам. Якшәмбе көне инде воскресная школа на Тукаева дип атала. 2 яшьтән алып 14 яшькә хәтлем киләләр. Безнең пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, алган белемеңне тарат барһында дип. Без әйтәбез инде сознание 100% закат менә. Бүтән белемне без түкмәйсәсмәй, дөрес килеш алпар биткерергә тиешбез башка кешеләргә. Менә башка кешеләр кем безнең? Һәр беребез бана иң тәүдә беренче үзенең гаиләһендә шул белемен тарата. Үзенең балаларына, yeğenlerine, yakınlarına, күршеләренә, дусларына. Менә күбебез безнең монда эшләйләр, менә апалар үзләренең калаларында бында белем алып кайткас, үзләренең калаларында, үзләренең мәхәлләләрендә, мәсҗидләрендә белем бирәләр. Менә безнең группала кайдан гына килгән апалар юк. Нижневартовскидан, Нефтеюганскидан, Кургандан, Пермьдән, төрле яктан килгәннәр. И безнең группала менә башкорт татар гына түгел, рус кешеләре дә бар. Фәнис исемендәге мәдрәсә, менә шунда 4 ел белем алдым. Шуннан бу мәдрәсәне битергәннән соң үзебезнең Катай авылында укыта башладым.
Инде шуннан анда укытканны ишеткәч бит инде районда да беләләр, районда да чакырдылар инде укытырга. Үзебезнең райондагы Ислам Нуры мәчетендә дә укыта башладым. Бер үк вакытта үзебезнең авылның Зин Нур мәчетендә һәм райондагы Ислам Нуры мәчетендә укытам. Шулай ук Команда нәрсәдер җитмәгәнлеген күңел тоя. Үзең укучыларга биргәндә күбрәк әйберне белергә кирәклегенне аңлыйсың. Шушы сәбәпле мине инде менә Ислам университетына китерде дә. Дингә, исламга килү кешене баштан аяк үзгәртә. Күңелдә җан тынычлыгы була, рәхәтлек була. Менә мин үзем хәзер үземнең укучыларыма әйтәм инде. Менә намаз укымаган кешенең бер тынычлыгы юк. Коръан укымаган кешенең бер рәхәте юк. Аларның үзенә бер рәхәте, тынычлыгын тоя белергә кирәк дип әйтәм. Менә шушында әлхәмдүлилләх, менә шушында Аллаһ Тәгалә шушы югары уку йортына китереп, шул кадәр тирән белемле укытучылардан белем алырга миңа рәхмәтен салды. Һәм менә шушындый мөселман туганнарымны шушында таптым, кардәшләремне шушында таптым. اهدنا الصراط المستقيم دواء صراط الذين أنعمت عليهم хорошо غير المغضوب عليهم ولا الضالين. хорошо. Bir zaman təqvalı xəlfə Ğəli radiyallahu anhu Kumayl isimli səhabə menən һөйләшкәндә, o Kumayl, milek түгел, белем яхшырак. Мөлкәтте һин үҙең һаҡлайһың, белем һине ҡурсый. Ғилем тәрән аҡыллылыҡ, мөлкәтең иһә шул аҡылдың сағылышы. Малың таратҡанда кәмей, белем күбәйә генә. Дин ҡанундарын үтәп тә, ғилем алыуға артыҡ иғтибарын бүлмәгәндәр ҙә юҡ түгел арабыҙҙа. Иң әүәл рухи үҫешкән тылған йөрәккә ҡамасау иткән нәфсеңде ауыҙлыҡлауҙыр. Университетта белем алған егеттәр һәм ҡыҙҙар был алышта еңеүсе. Әлхәмдүлилләһ, менә быйыл 5-нче ел диплом эше башларға торабыҙ. Ошо мөмкинселекте файдаланып, ошо үҙебеҙҙең Башҡортостанда, баш ҡалабыҙҙа ошондай юғары уҡыу йорто булыуына беҙ ғорурланырға тейешбеҙ. Төрлө яҡтан киләләр, мында Сахалиндан, Салихардтан да киләләр, Астрахандан да киләләр. Әмәлә шунда беҙ үҙебеҙҙе ошо уҡытыусыларға, шунда булған остаздарыбыҙға ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерербеҙ. Хәҙерге мәлдә мынау ковид ауырыуҙары булған мәлдә беҙҙең онлайн уҡыуға барлыҡҡа килде. Белем алам тигән кеше үҙ өҫтөндә эштәй, ситтән тороп уҡыһа ла, өйҙә лә бер-беребеҙенә ярҙам итәбеҙ. Әлхәмдүлилләһ, минең ҡатыным да шунда 2-нче курста уҡып йөрөй. Беҙ икәүләп уҡыйбыҙ. Шо киләсәктә, ошо мөмкинселекте әйтер инем, беҙҙең үҙебеҙгә, йәштәргә, беҙ һәр бер халыҡ үҙенең иманын үҙе нығытмаһа, башҡа ситтән килеп берәү ҙә нығытмай, иман булған ерҙә бөтәй халҡыбыҙ алға китер. Ҡөрьән уҡыған сайын, дини ғилем алған сайын, кешедән нишлек яҡшы нур сыға башлай. Шул нурны кешегә таратырға biz бурышлыбыз һәм дәмне тырышабыз инде ҡулдан килгәнсә. Аларын да хәл яхшырсын өчен дип чакырабыз мәчетләребезгә, балаларны уҡытабыз мәчетләребездә, апайларны, абыйларны уҡыта башладык, әлхәмдүлилләһ, шөкөр. Дипломның темасы воспитание молодежи в современном обществе була инде. Шулай уҡ балалар безнең киләсәк, шуңа бик ныҡ басым ясыйбыз. Аларның әле саф күңелләре, шул саф күңелләрен пычралмасын өчен инде менә без шул нидә эшләйбез инде юнәлештә. Бында уҡыған ваҡытта инде иң беренсе булып инде үҙебеҙҙең Сәлим хәҙрәт беҙҙе тәжвид, Ҡөрьән дәрестәрен үтеү оҡшағайны, һәм дә шулай уҡ Тулҡын хәҙрәттең, һәм дә шулай уҡ менә тарих буйынса инде Тайыпов Радмир хәҙрәттең дәрестәрен бик тә бик оҡшай инде, һәм дә шулай уҡ ҡалдырмаҫҡа тырышып йөрөйбөҙ, тырышабыҙ. Диплом өсөн итеп үҙемдекен русса әйтәйем инде. Образ ислама в творчестве русских писателей, шул теманы үҙем һайлап алырға булдым. Һәм унда инде ул Александр Сергеевич Пушкин, һәм дә шулай уҡ Бунин, һәм дә шулай уҡ Лев Толстой тураһында мин уларҙың мәғлүмәттәр йыя башланым. Улар ислам дине тураһында үҙҙәренең ваҡытында күрә бик күп улар өйрәнгәндәр ислам динен, һәм дә әлбиттә был турала безгә бер ҡайҙа ла түгел, мин уларҙың хеҙмәттәрен уҡый торғас,
Мен даже немәйтә уйланым инде, улар ислам динен кабул иткәндәрдер ул дип. Фәндәрдә өйрәнеп белем туплаган кеше ямгыятькә зур файда килтерә. Тырышлыгы менән өйрәнгән өлкәһендә уңышка өлгәшә, милләтенең, туган иленең тарихында якты эз калдырасак. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям дә кешеләрнең иң яхшыһы халыкка күбрәк файда килтергәне дип юкка әйтмәгән бит. Югары максатлы әдәмгә бер нәмәлә, ер менән күкте тоташтырып купкан гәрәсәт давыл да, бөтә дөньяны ялмап алган пандемияла куркыныс түгел. Мәчет үзе ул бер Аллаһның йорты оларак нур иясе, әмма шәкерләр булмаганда бераз нурсыз булган шикелле булып тора. Мына 2 елга якын инде шәкертләрне кабул итә алмадык. Мына шушы интернетның мөмкинчелекләре белән кулланып, читтән дәресләр бирергә тырыштык Zoom аркылы. Әмма ул хәтле түгел инде. Тормый мына шушы шәкерт, остаз янында шундый дәресләргә тормый әлбәттә. Сагынып биттек без дә шәкертләрне, шәкертләр дә безне сагынып биткән. Әлбәттә шәкертләр намуслы була торган чакта белемнәре югары була башлагач һәм ул белемнәрен практикага куеп, гамәлгә куеп яши торган булсалар, менә шушы иң зур бәя. Ягъни беренче курста шәкерт әле бик теге төшенмәгән, аңламаган, динебезне белми, әмма әкрен-әкрен генә аңлый башлауы белән, динебезне, Кур'ани Кәримне уку башлау белән, әхлак дәресләрен күрә торган булса, тәфсир дәресләрен, фикъ дәресләрен күрә торган булса, ул вакытта кеше үзгәрә башлый. Әлбәттә үзгәрә, намусы да була башлый, һәм ничектер ничкәрәк була кеше. Бер-берсенә яхшы карый башлыйлар, адәм баласы дин белән таныша башласа. Шуңа күрә шәкертләребез дә шулай. Беренче елларны теге кайсы берләре әйләкмәгә үзләрен куеп та җибәрә торган булалар, әз генә өйрәнә торган булса, әмма шуннан күбрәк өйрәнә башласалар, дингә шул хәтле түбәнчелек туа башлый кеше адәм баласында. Шуңа күрә шәкертләребез дә шулай. Иманыбыз камил, белемле кеше бар яклап күбрәк файда килтерә. Белемле булу артка сигенүдән, я түбән тәгәрәүдән иң яхшы сара. Шуга да үҙебездә һәм балаларыбызда гыйлемгә, фәндәр өйрәнүгә ынтылышты һәр вакыт үстереп торырга кирәктер. Әле танышкан кызлар һәм егеттәр кебек.